Халыктың халык булып калуы, яшәүе тел язмышы менән бәйле. Шуңа күрә уны хаклау, киләсәк буынга еткерү һәр кемдең иңенә тигез һалынган. 21 февраль халыкара туган телдәр көне билдәләнә. Ошо уңайдан район модель китапханаһында башкорт теле һәм әдәбияты укытучылары очрашуы узгарылды. Сара түңәрәк өстәл формаһында оештырылган ине. Очрашуга сакырылган педагогик хезмәт ветерандары, укытучылар туган телдең бөеклеге, нәфислеге, байлыгы хакында әңгәмәләште, фикерләрен yetkерде. Быелгы ел битендә укытучы һәм остаз елы дип билдәләнде. Һәм шул максатта күз уңында тотып, һәм тагыла бүгенге көн 21 февраль халыкара туган телдәр көне битендә шуны күз уңында тотып, ошо ветеран укытучыларны, башкорт теле укытучыларын җыеп, шундый очрашу, матур очрашуга җыелганбыз. Түңәрәк өстәл формаһында үтәсәк ул. Без әлбәттә тел турында, телдең хәзерге һәм киләсәге турында һөйләшәсәк, укытучы һәм остаз ул икеһе бер нәмә ул, әллә икеһе ике төрле нәмә икән турында һөйләшәсәк без. Һәм шул ук вакытта киләсәк буынды нисегрәк итеп тәрбияләргә һәм элекке мәктәп мәгарифтең тәрбияви яктан кайһы өлешләрен алырга мөмкин булыр икән хәзерге заман мәгарифенә дип шундайрак үзләр менән һөйләшергә уйлыйбыз инде. Менә шундый максат белән җыелганбыз. Мин иң беренче ветеран укытучыларыбызны ошо матур байрам менән котлайм һәм әлеге вакытта мәктәптә эшләп йөргән башкорт теле укытучыларын котлайм, котлап үткәм килә. Уларның әлеге вакытта бик көчөргәнешле мәлдә эшләп яталар бит инде һәм артаманда барыгына ла уңышлар теләйм. Ветеран укытучыларыбызга инде остаз икәннәрен онытмай, хәзерге яшь буынга үзләренең тәҗрибәһен уртаклашып яшәһәләр бик әйбәт булыр дигән максатта шундый менә очрашу. Очрашуда шулай ук башкорт теленең бүгенгеһе, киләсәге хакында ла бик кискен һораулар күтәрелде. Һүзне йомгаклап, түңәрәк өстәлдә һөйләшелгән проблемалар бында гына торып калмаһын, ә үзебезнең туган телде хаклап калу һәр кемебезнең бурысы булһын ине дигән теләк белдергә килә. Без вакытында безнең Мәксүт мәктәбендә лә ике параллель булгас, башкорт класстарын булдыру өчен без нык кына көрәштек инде, менә Таңһылу Сәлимне менән бергәләп, чөнки урыстар менән аралашкан Мәксүт башкортлары күбрәк урыс классларына китәләр ине. Без матур гына, зур гына класслар ачып, башкорт балаларына матур гына белем биреп, менә шулай дип эшләгәйнек. Көрәшергә туры килә һәр вакыт безнең башкорт теле өчен. Көрәшһез был тел бирелмәй бер yerдә лә. Әллә күпме менә балаларга бирә торган белемдә әле ошо класслар асу өчен әле без әллә күпме көчебезне сарыф иттек. Бүгенге заманда башкорт теленең хәле тагыла насарайып китте. Чөнки хөкүмәт тарафынан бик күп эшләр башкарыла, бик күп законнар кабул ителә, әлбәттә карарлар, ләкин дәрес сандары барыбер кәмегән көенчә торып кала. Ул дәрес саны менән балаларга башкорт теленең бөтә матурлыгын, бөтә байлыгын биреп бетеп булмай. Бу бердән, икенчесеннән ата-әсәләр менән дә күп эшләргә кирәк. Чөнки күп кенә тәрбия туган телгә булган һөю ул гаиләнән килә. Менә мин үзем башкорт теле укытучысы буларак та өч кызым бар, өч кызым да башкорт филология факультетын беттеләр әлбәттә. Ләкин менә араларында бөтәһенә лә етерлек туган телгә һөю уятып бетмәнем микән дип үземдә әдерәк гаепләйм инде. Бер кызымның гаиләһендәге балалар күбрәк русча һөйләшәләр. Калган икәүһендә башкортча һөйләшәләр, башкортча аңлайлар. Шуның өчен менә кызымды ла әдерәк әрләп алам инде, үземдә лә гаепләйм. Менә безнең үзебездә, өлешәйләрдә лә, менә безнең башкорт теле укытучыларында ла хаталар, яңылышлыктар, эшләп етмәгән урындар булгандыр. Хәзерге заманда балаларга туган телгә һөю тәрбияләр өчен бөтә күңелен башкорт теленә, халкына, ошо милләтенә биргән кеше генә балаларда
туган телгә һөю тәрбия ала инде дип уйлыйм инде мин. Шуның өчен безгә менә шундай бөтә күңеле менән халык өчен янган укытучылар кирәк. Был югары уку йортларына ла ниндәйдер бер бурыс булып тора. Менә шундай кешеләрне, шундай укытучыларны тәрбияләү.